Исәмісіз эфирда жұмға күн яңалықлары студияда Роза Хабибуллина алға таба қойбір темалар турында. Шалда шәһәрдәш ашыгыш ярдәм фельдшерына һөҗүм итә. Әлеге хәл 50-нче комплекста була. Бу хакта тулырак Ләйсән Ханова. Ишекләрдә буяулар кыршылган подъезд начар хәлдә. 24:08 йортында төзекләндерелү кайчан булыр? Лилия Гатина ачыклады. Шаллыда мондый күргәзмә беренче тапкыр. Шәһәр картиналар галереясында танылган скульптор Даршин Амдаков һәм аның гаиләсе ясаган курчаклар тупланмасын күрергә була. Бу хакта Римма Султанова. Ашыгыш ярдәмгә яна һөҗүм әлеге гадәттән тыш хәл төнлә белән 50-нче комплекста була. Билгеле булганча, хатын-кыз үзен начар хис итеп ашыгыш ярдәм чакырта. Тик нәтиҗәсе генә көтелгәнчә килеп чыкмый. Ләйсән Ханова сюжеты. Фельдшерга һөҗүм әлеге йортта булган 50-03 йортында яшәүче ханым үзен начар хис итеп ашыгыш ярдәм чакырта. Урынга бригада килә. Йортта ханым үзе гаилә башлыгы һәм кунакка килгән танышлары була. Ярдәм күрсәтергә килгән медицина хезмәткәрләренә карата хуҗабикә үзен агрессив тота. Фельдшерга һөҗүм итә. Был вызван наряд полиции. Сотрудница скорой помощи получила телесные повреждения. В общем-то, она прошла экспертизу в бюро судебно-медицинской экспертизы. Быел бу ашыгыш ярдәм хезмәткәрләренә беренче һөҗүм. Узган ел шундый 7 очрак теркәлгән иде. Тик аларның берсе буенча гына эш судка барып җитте. 2018 елның 22 маенда ашыгыш ярдәм бригадасына пычак белән һөҗүм итүчегә реаль срок бирделәр. Наша станция активно пытается проводить профилактику данных нехороших ситуаций. Это связано с тем, что мы служба экстренная. Мы должны быть готовы к действию в любых чрезвычайных ситуациях. Ашыгыш ярдәм станциясында безгә 50-03 йортында һөҗүмгә дучар булган фельдшерның бу тармакта озак еллар эшләве хакында әйттеләр. Ул полициягә гариза белән мөрәҗәгать иткән. Хәзер бу факт буенча тикшерү үткәрелә. Ләйсән Ханова, Сергей Вильданов, яңалыклар. Ишекләрдә буяулар кыршылган подъездны төзекләндерү кирәк. Шолы ТВның кайнар элемтә телефонына 24:08 йортында яшәүчеләр шундый зор белән мөрәҗәгать итте. Сүзләренә караганда, алар берничә тапкыр идарә итү компаниясына мөрәҗәгать иткән, тик нәтиҗәсез. Урынга Лилия Гатина чыкты. Подъездлардан 24:08 йортында яшәүчеләрнең күбесе канәгать булып чыкты. Аларның сүзләренә караганда, бу елның февраль аенда гына ремонт эшләре үткәрелгән. Тәрәзәләрне алыштырганнар, стеналарны буяганнар. Шәһәрдәшләрне подъездларга керү ишекләренә ремонт кирәклеге борчый. Анда ярыклар барлыкка килгән, буяу кыршылган, урыны белән күгәрәкләр бар. Мы думали, полностью нам будут делать ремонт, а они частично сделали. Здесь была плесень полностью. И даже помню, что месяц тому назад мыши бегали здесь. Подъездга керү ишеген төзекләндерерләрме? Бу сорау белән без Ремжилстрой идарә итү компаниясына мөрәҗәгать иттек. Белгечләр сүзләренә караганда, 24:08 йортында яшәүчеләрдән гаризалар чыннан да булган. Аларның берсе дә җавапсыз калмаган. По 10-му подъезду 2408 управляющая компания ответ дала такой, что подрядной организации ЖУ-18 будут выполнены работы по покраске входного узла этого дома в более теплый период. То есть до конца мая данные виды работ будут выполнены. Йортны капиталь төзекләндерү 2020 елга планлаштырылган. Лилия Гатина, Сергей Вильданов, яңалыклар. Файдаланылган батареялар өчен бүләк торга мөмкин. Шәһәрдә кулланудан чыккан батареяларны җыю буенча республика акциясе старт алды. Анда Шаллының 19 мәктәбе катнаша. Аларның һәр кайсында аерым бокслар урнаштырылачак. Иң күп батарея җыючы мәктәп компьютер, ә иң актив укучылар кесе телефоннары белән бүләкләнәчәк. Мәрьям Файрушина дәвам итә. Файдаланылган батареяларны җыю өчен махсус контейнерларны мәктәпләргә Орион яшьләр үзәгендә тапшырдылар. 19 белем бирү оешмасы өр-яңа боксларга ия булды. Алар арасында 6-нчы, 8-нче, 20-нче, 45-нче, 52-нче мәктәпләр. Оештыручылар шәһәрнең башка уку йортларында да контейнерлар урнаштыруны күздә тота. Это большой шаг в воспитании экологического мировоззрения и экологической культуры наших школьников. Я очень рада, что данный пилотный проект начался не только в городе Казани, но и в городе Набережные Челны и других городах нашей восточной зоны. Бәйге шартлары буенча 2 ай дәвамында укучылар кулланылган батареяларны контейнерларга җыячак. Аларны мәктәпләрнең беренче катына урнаштырырга ниятлиләр. Аеруча активлык күрсәткән балалар кәрәзле телефон, батареяларны иң күп җыйган белем бирү учагы компьютерга ия булачак. За 2 месяца легко наполним данный контейнер, потому что, во-первых, у нас ребята, у нас родители очень активные, а во-вторых, мы очень неравнодушно относимся к экологическому состоянию нашего города.
Батареяларны җыю буенча акция Шавылда 9 ел элек башланган иде инде. Шүпне аерып җыюга игътибар бирүче кешеләр саны көннән-көн арта. Димәк, мондый проектларның киләчәге бар дигән сүз. Сбор батареек от населения начался еще в 2010 году с акции «Комплимент за батарейку». И тогда 9 килограмм было собрано за один раз. И мы поняли, что люди собирают батарейки дома и не выбрасывают. Батареяларны җыю буенча республика бәйгесенә уку елы ахырында нәтиҗә ясалачак. Мәрьям Файрушина, Фәнис Ихсанов, яңалыклар. Улан-Удэ шәһәреннән Намдаковлар гаиләсенең атаклы курчаклары Чоллыда. Скульптор Даши Намдаков безгә Казандагы канатлы барслар автор буларак билгеле. Курчаклар аларның гаиләсенең күмәк иҗаты. Намдаковлар борынгы зәркәнчеләр нәселеннән беренче курчакларны 2005 елда ясаганнар. Хәзер алар 60-га җитә. Чоллыга бу әкияти гүзәл сыннарның 20-сын алып килгәннәр. Күргәзмә картиналар галереясының кече залында ачылды. Бу Маринхор, монгол халык уен коралы. Аны Намдаковлар гаиләсе ясаган курчакларда да күреп була. Риваят бар. Берәүнең яраткан аты үлә. Хуҗаның дусты белән аерылышасы килми, ул аннан уен коралы ясый. Марин ат сүзен аңлата. Атның баш сөягеннән инструментның кулын тоткычын ясый һәм инде аның тиресеннән шулай тарттырып инструментның гәүдәсен дип әйтергә ясый. Шуннан соң Маринхор дигән инструмент барлыкка килә. Ат, хатын-кыз бу халыкта изге зат. Курчакларга бер карауга моны аңлыйсың. Алар бурят әкият риваятләреннән алынган. Сыннарның барысы да кулдан эшләнә, хәтта киемнәрдәге бизәкләр, ювелир әйберләр дә. Рәссам Даши эскизлар төшерә, ир туганнары курчакларның гәүдәсен ясый. Кыз туганнары киендерә, бизи. Әтиләре күн һәм агач эшләрен башкара, әниләре шелтәр бәйле ювелир эшләнмәләр иҗат итә. Күргәзмәдәге курчаклар арасында 4 татар кызы да бар. Намдаковлар аларны махсус Татарстан өчен ясаганнар. Намдаковлар үзләре күргәзмә ачуга килмәде кызганычка каршы. Даши чит илдә яши, туганнары еракта Улан-Удэ шәһәрендә. Остаханәләре дә шунда. Әмма Чаллылар хозурында аларның югары сәнгать осталыгы белән ясалган курчаклары. Яңгына Мәскәүдән килдем. Выставканы күрер өчен, чөнки минем достым оештырган буны, беренче мәртәбә оештыра. Ничек күрә аласыз, бик әйбәт килеп чыкты. Намдаковларның автор тупланмасы картиналар галереясының кече залында 5 майга кадәр булачак. Римма Султанова, Фәнис Ихсанов, яңалыклар. Бүгенге менә шулар, мин сезнең белән саубулашам, алдагы елларыгыз файдалы үтсен. Гастроли Димитровградского драматического театра. 19 апреля. ДК КамАЗ. 19:00. Анна Каренина. Легендарная история любви. С 4 по 12 апреля тушка цыпленка-бройлера 109,90 за килограмм. Магазин «Светофор» на БСИ. 300 метров по дороге на Сарманова от поворота на БСИ. Приглашаем на весенний форум здоровья и красоты и специализированные всероссийские выставки «Спорт, отдых, туризм», санаторно-курортное лечение с 3 по 7 апреля в выставочный центр «Экспо Кама». Оргкомитет 47 0102.